Тұрмышын тәмін татып яшайбыз. Акулалар яна түштік. Мәзәк итеп яшамасаң, ол бик ауыр булар. Бала чакта біз кызлар сугыша торган курайына бурыш сөрткән. Мин ышанучан кеше инде, мин куркам тор аралыкта калырга. Яңа игә күчтек, күрше сатырак кушасы инде. Әйе. Бигрәк авыр сорау бирдең син. Сәлем достар, сезнең белән мин Айгөл Бурханова һәм сез Килде китте шоу тапшыруының яңа чыгарылышын карыйсыз. Бүген бездә кунакта җырчы, сәләтле кеше, үзе бизнес-вумен Алсу Фазлыева. Сәлем, Алсу. Сәлам, Айгөл. Алсу Фазлыева, ягымлы һәм эшкерсез кеше, сәләтле җырчы. Тормышын бизнестан башка күз алдына китерә алмый. Буш вакытын балаларына багышлый. Балык йылдызлыгында туган. Ничек хәлләрең? Бик яхшы. Менә тапшыруга килдем әле. Бераз эштә дулкынлану бар. Нәрсә эшләтерсез икән бүген? Тапшыруыгызның исеме. Менә белербез. Мин сиңа шундый четерекле сораулар бирермен. Барысы да күңелле булачак. Син дулкынланма. Барысы да менә дусларча форматта, әйме? Яңалыкларың турында сөйләп җибәр әле. Менә Айгөл, беләсеңме? Күптәннән көтелгән хыялыбызны чынга ашырдык. Яңа игә күчтек. Меннән инде шәп яңалык. Сөйләп җибәрегез әле, ничек булды ремонтлар, ничә еллар барды? Менә Зифа тугаш җир алган идек. Һәм ул ине үзебез төзедек. Менә бит үз көчегез белән, Үз көчебез белән төзедек. Әйтәләр бит әле, аерылмадык. Әйе. Мен бик кысылмадым да, шуны хәлләр булмасын өчен. Аллаһка шөкер, ине төзеп чыктык. Мисал шаян сүз иде, ине төзеп чыктык. Менә 4нче көн кундык. Рәхәтләнеп, биде шау бери алар. Рәхәт. Бербез ишетмибез. Шулай. Ярый инде иҗатка килгәндә ниндирәк яңалыклар? Иҗатка килгәндә бик күп яңа җырлар әзерләдек. Менә шушы көннәрдә 4 яңа җырыбыз чыга, әкренләп чыгарабыз инде. Бу елны җәй көне 2 клип төшергә исәп. Әле әз генә эш белән шөгыльләнеп артарак калган идек. Хәзер менә толык куәткә эшләргә ният, җырлар чыгарабыз, радиоларда чыга, менә клиплар төшерәбез, кырш эшлибез. Эшлисез, эшләргә көчләр генә булсын, вакытта табылсын, әйме? Без синең белән шундый мотор тотып күчәбез безнең кагыйдәләргә. Мин сиңа кагыйдәләрне сөйләп китәм. Мин әзерләгән сораулар барысы да синең турында. Әгәр дә син сорауга дөрес җавап бирәсең икән, без киләсе сорауга күчәбез. Әгәр дә син ялгышасың икән, сиңа җәза үтәргә кирәк була. Дөреслеккә әйтергә яки гамәл кылырга. Синең 2 подсказкаң бар. Беренчесе, дустыңа яки якын кешеңә шалтыратып, 1 минут эчендә дөрес җавапны белергә. Икенчесе, миңа мотор итеп күз кыссаң, мин 2 дөрес булмаган җавапны әйтәм. Сораулар синең турында. Җавапларны син беләсеңдер инде. Әзермесең? Хәзер Аллага тапшырдык. Киттек. Башлыйбыз. Беренче сорауга күчәбез. Күптән түгел сез мин белән тапшыруына ТНВ-га килдегез бит инде, Азат белән дә Рөстәм Асаев та бар иде. Әлеге тапшыруда син ничә балл җыйдың икән? Синең җавап вариантларың экранда. 7, 8, 9 яки 10. Ой, Хәтерлисең микән? белмим, 9дыр инде. 9дыр инде. 9 түгел микән? Белмим шу. Хәтерләп бетермим, просто әйтеп кенә карыйм. 9 түгел микән? Ярый. Әйдә әле алып карыйк әлеге җавапны һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. 9. Дөрес хәтерлисең? Әйе. Мин хәтерлим, күпчелекне җавап биргәнемне. Әйе, син дөрес дә белеп бетермәгән, әзрәк логиканы кушты. Ярый, менә беренче сорауга дөрес җавап бирдең, әйме? Без күчәбез синең белән киләсе сорауга дөреслеккә ки гамәлгә күчеп тормыйбыз, киттек. Синең Ярам аккаунтыңда беренче хайлайтс кайсы датада куелган икән? Даталар экранда. Алар барысы да 18нче ел, барысы да март һәм даталары 25нчеме, 27нчеме, 29нчеме, әллә 31нчеме? Хайлайтсын дигән сүз соң. Әле теге кружочклар бармы? Өстә торалар, Ярам өстә торалар. Бердә белмим шул. Әйдә 29 булсын. Булсын, 29 булсын, әйме? Һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Алсу. Абам нишләп утырган мен ай ахырында. Менә шулай рәхәтләнеп, мартның ахырында куеп утырган соң беренче хайлайтсның чыгарган. 18нче ел. Таң гына җыры булган бу. Субханаллах, машалла.
Birinchi булып, нәрсә сөйләйбез, дөреслекме, гамәлме? Әйдә, дөрестлек булсын. Бизнесме, әллә сәхнәме дигән сорау торса, нәрсәне сөйләр идең син? Авыр сорау, аңлыйм. Бигрәк авыр сорау бирдең син. Әйе. Ой. Дөресен әйтимме? Әлбәттә. Бизнес сайларым. Мәсәлән, әгәр дә сезгә чыгыш тора, бер кулда чыгыш тора, мәсәлән, татар җырына барга кирәк, һәм икенче кулда тора бизнес буенча чыгарга кирәк бер сәяхәткә, мәсәлән. Син сөйләр идең шулай ук. Бизнесны сайларым. Ни өчен икән аңлатып китә аласың? Чөнки бүгенге көндә ул безне бүтән хыялларыбызны чынга ашыручы һәм бик кызыклы, мавыклы эшебез. Һәм анда үзендә дә иҗат бар. Бу эштә иҗат бар. Шуңа күрә алай булырга язмасын инде әлбәттә. Ләкин сайларга туры килмәсен. Әйе. Бу очракта мин чын әйтәм, мин бизнес сайларым. Әле сезнең турында, синең турында язганнар иде, сәхнәдән китә дип, инде бу беренче еллар элек булган иде. Андый уйларың юкмы әле? Дөресен әйткәндә, менә бик күп еллар без концертлар белән йөрдек. Татарстанда гына түгел, башка төбәкләрдә дә һәм өйгә кайтып кирми, менә балаларны күрмичә яшәдек без, дөресен әйткәндә. Икесенең дә үскәнен күрмәдек. Әле Зифаны тапкач та бер ел буена без бүтән төбәкләрне, Башкортстан, Татарстан, төрле җирләрдә йөрдек. Менә бер ел Зифаның кичкенә вакытларын күрми калдык дип әйтсәк дә бар. Шуңа күрә менә уйладык та ике эшне бер юлы бер төрле итеп алып барып булмый. Балаларның үскәнен күрәсем килә, Зифаның үскәнен күрәсем килә, кешегә карашын тапмадым бит инде. Шуңа күрә өйдә торам, шу рәхәт, ләкин иң зур концертларда без әлдә чыгыш ясыйбыз. Не обязательно дип белем, районнарда, шәһәрләрдә йөрүгә айлар буена. Айлар буена китеп инде әйтәсең, ярый. Инде җырларда язабыз дидең. Иҗат шулай ук бер яныгызда иҗат, бер яныгызда бизнес, икесен бергә алып барасыз. Әйе, җырлар яздырабыз. Безнең киресенчә буш вакытыбыз күбрәк. Хәзерге вакытта. Әйе, буш вакытыбыз күбрәк. Иҗат итәбез, тапшыруларга барабыз, үзебез көенчә яшибез, үзебезгә багышлыйбыз. Менә тормышны тәмин татып, менә кайф тотып яшибез. Дөресен әйткәндә, менә әйткүздә тидерәс килми. Түгенә сезгә. Шу рәхәт, балалар үскәнен күрәс, малайлар, менә хәзер зур җегетләр булып үсеп киләр, субханалла дип карап торам. Хәзер бит кызлар исе керә башлады, бурыннарына, аларны әзрәк тәртип тәртиптә булырга тиеш. Күрә мин менә әзрәк шундыйрак. Ярый, менә инде мен хәзер хатын кызгымын, ул гаиләгә дә, бизнеска да кереп китә, алар рәхәтләнеп, икесен дә бер үк тота ала. Шуңа күрә көч булсын синдә һәм нәрсә дип әйтим? Сабырлык дип әйтим. Сабырлык, энергия, Аллага шөкер. Энергия, әйе. Ярый, рәхмәт, без шунда ачык дип җавап бирдең. Күчәбез киләсе сорауга. Кунак Бетшовага килгән идегез бер елны. Бу бер 5 еллар элек булгандыр инде. Әлеге программада беренче булып нинди җыр җырладыгыз икәнсез? Җаваплар экранда. Яшик яратып, Янсин, синең өчен сөюләрем, әгәр сине очратмасам җырым икән. Вау. Белмим шул. Янсин җырым икән әле. Бәлки, алабызмы җавапны? Ара. Алыйк җавапны һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Алсу! Яррамый безнең уенда алай дип әйтергә. Дөрес җавап бирдең син. Янсин җыры. Серьезно? Син минем сорауларны укыдыңмы әллә? Укымадым, мин аны наоборот. Бу җырны без аны бик сирәк җырлыйбыз. Мин шундый мотор җыру. Әйе, әмма бу җырларга килгәндә, син үзеңнең җырларың да бар, һәм Азатныкы гына үзенеке дә бар, һәм сезнең дуэт җырларыгыз да бар. Менә шул дуэт җырларына килгәндә, Азатка багышлап яки Азатның сиңа багышлап язган җырлары бармы? Әллә инде бу барысы да шигырьләрне алып кына, музыканы алып кына җырланган җырлар булдымы? Менә җырлар бирәләр бит, бит. Барыбер аның ниндер өлешен үзең аша чыгарасың. Әлбәттә. Әйтәләр теге бу җырлар безгә калмый дип әйтәләр кайбер кеше. Кайбер җырларны туп-туры безгә туры килә. Махсус алай итеп яздырган җырымны бигү хәтерләп бетермим, ләкин менә
точ безгә туры килә торган, менә безнең күңел халәтенә туры килә торган җырлар бар. Мәсәлән, берсе ява карлар дигән җыр вообще безгә нык ошый инде ул җыр. Ул безнең менә күңел халәтенә, менә ургылып чыга энергия бездә менә шул җырны җырлаганда, чөнки менә от души, бөтенсе от души инде. Ну менә мәсәлән безгә кагылышланын. Аннан соң менә хәзер тагын бер өр-яңа җыр яздырабыз, Булат Шарипов көенә. Аның мин сүзләрен бер 6-7 ел элек яздырып алган идем, алай гына булса әле. Гөлфия Шакировадан әйме, аның сүзләре менә 100% безгә туры килә. Азатка күрсәттем, менә кара, мен Без бит бу бит без. Бу без менә безнең бөтен тормышны, хәзерге чорын шагылдыра торган җыр. Аллаһ бирсә, күрергә насип булсын. Насип булсын. Мен айнымда интригалап калдырдык. Миңа шуны кызык булып калды. Ярый, көтеп калабыз, рәхмәт. Бик зур. Без синең белән күчәбез киләсе сорауга. Бу сорауга да дөрес җавап бирдек. Нинди рәхәт безнең өебез дигән җырның клибында. Анда геройлар сезнең әйме туры сөйлиләр, Мальдиваларга очабыз дип туры сөйлиләр. Ул гомумән шундый рәхәт түгел шок. 20-нче ел мәктәбе чоры. Булар Мальдиваларга инде тур сөйлиләр һәм әлеге турның бәясе нинди булган икән клипта. Гомумән менә бу клипне карап, шул җырга кайтасың. Урамнарда яна кичке утлар. Ашыгып өйгә кайтып киләмен. Кетті баламын, сені ақылым, тәрәзеде генә күзләре. Дөрестән дә шулай булды бит. Дөрестән дә шулай булды. Маскалар киеп, чыгып йөреп, бөтен кеше кем төшкерә шуңа спрейлар сиптереп, инде авыр маска дип кенә йөргән чаклар дөрестән дә шулай булды. Менә бу шурны сез дөрес иттереп клипта төшергәнсез дип әйтәсем килә минем. Без үзебездән нәкъ шулай ук теге өскә футболканы киек тә икенче бүлмәгә чыгып офиста эшләгән кебек дөрес эшләдек. Шундый менә шыпшын дөреслекне буенча төшерелгән җыр булды бу. Безнең җыр бик уңышлы булды дип уйлыйм. Ул җыр әле дә бик күп соралып җырлана торган җыр. Менә бу турга килгәндә бәясе ничегрәк булды икән? Бәлки хәзерге бәяләр белән чагыштырып, теге вакыттагы бәяләрне чагыштыра аласыңдыр. Корали, монда бит тиеннәр аерма. Берсендә. Ул вакыттагы бәясе әллә нәрсә аерма ни түгел ахырсы инде. 300 мең 228 микән инде. Бәлки өченчене алабыз, әймен бик әйбәт, ярар. Алдык һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Шул, алга фикер алсу, минем дә барып җибәрәсем булмады. 26 сум булган икән. Ике кешегә бу 7 көнгә дип уйлыйм инде моны. Юк, анда 7 көн түгелдер, анда 11 көнгә дә баралар. 11 анда барганчы, кайтканчы бит инде. Дөрес, әйе. Анда бер көн барырга кирәк, бер көн кайтырга кирәк. Әлләнчә пересадка белән шуңа күрә 5 көнгә бармыйсың бит инде. Бармыйсың. Анда бәягә. Әйе. Үзегезгә элеп алыгыз, әгәр дә Мальдив утрауларына барасыгыз килә икән, 7 көнгә генә алуның мәгънәсе юк. 11 көнгә алырга кирәк дип әйтә алсу. Әйе. Ярый, рәхәтләнеп күчәбез, дөреслеккә гамәлгә киттек. Нәрсә сөйлибез, дөреслекме, гамәлме? Әйдә гамәл сайлап кара. Гамәл сайлап кара. Сиңа хәзер үзеңнең бер җырыңны, берәр яраткан җырыңны, бәлки популяр җырыңны булса да булаймы, Азат белән җырлаган җырларыгыз да ярый. Әлеге җырны опера җырчысы буларак җырларга кирәк була. Мин аңлыйм моның авырлыгын, әйме монда академический голос дип әйтәбез кирәк. Менә шундый сиңа бер гамәл. Кайсы җырны сөйлисең? Так, җыры аның җырлавы авыр түгел инде үз тавышым белән. Әйдә, әниле йорт җыры булсын. Әйдә булсын. Бик матур җыр. Әниле йорт үзе җылы, әниле йорт изгедер ул, әнисе килгән йортым, җәннәтләрнең үзедер ул. Шәп булды! Фәрриса, бу чамабыз, дуслар. Сез дә комментарийларга языгыз. Без аларны карарбыз. Миңа калса шуның кадәр дөрестән дә опера җырчысы булды бу. Ярый, рәхмәт. Бик зур шуңа менә шундый рәхәт гамәл ясаттык сиңа һәм күчәбез киләсе турга.
Мен калса барлык алып баручыларда, җырчыларда үзләренең социаль челтәрләрен сайтларда алып барганнар. Мәсәлән, бар шундый сайт Банкет.ру дип атала ул. Һәм анда сезнең фотографияларыгыз бар. Менә сез тикшереп күрсәткәнсез безне. Әйе, бүтәнсе казыдан безне карап чыкты. Әлеге сайтта синең аккаунтыңда дип әйтим, мен синең битеңдә ничә фотография куелган икән? Әйдә шуны карыйк әле. Синең җавап вариантларың 15, 20, 25 яки 30. Әстәгъфирулла. Монда бит инде сезнең алып баручы икәнегезне дә, җырчы икәнегезне дә әйтергә кирәк, әйме, шуңа күрә монда фотографиялар саны күп тә булырга мөмкин дип әйтеп куясым килә минем сиңа. Белмим, инде мен инде микән, 15 булды микән инде. Мен калса күбрәк булгандыр. Ну, 30 дип карыйк. 30 булсын дип карыйсың. 30 булсын дип карыйк. Ярар, монда иң кечкенәсеннән иң зурысына күчте. Ярар. Бөтенләй хәтерләмим. Койлардан таптыгыз аларны. Менә шулай. Дустыларымны. Ярый, алдык җавапны. Һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Яхшы, 15 иде. Алсам, син тагын бардым. Бар әле. Әйе. Менә синең интуицияң эшли, ләкин син бик ышанучан кеше икән. Мин ышанучан кеше инде, но әзрәк кенә бәлки минем заданиялар үтәсе килгән. Бәлки, мен сиңа шуңа күрә сине юнәлтеп җибәрермен. Ярый, күчәбез дөреслеккә кәмәлгә. Нәрсә сөйләбез? Дөреслекме, гамәлме? Так, әйдә, дөреслек булсын. Дөреслеклек булсын, чиратлаштырып. Сез бизнеста, үзегезнең бизнесыгызда витаминнар рекламалаштырасыз инде, аларны кешеләргә тәкъдим итәсез, алыгыз дип әйтәсез. Ләкин шул ук вакытта табиблар белән сөйләшергә кирәк дип дигән сылтаманы куймыйсыз. Ни өчен шулай рекламалаштырасыз? Бу бездә чыга торган витаминнар, алар уже кешедә нехватка дип әйтәм инде, җитми торган витаминнар. Икенчедән, анда бу бит теге дарулар түгел. Мин эшли торган җир ул медицина учреждениесе түгел. Әйбәт. Әйе, шуңа күрә мин сорыйм бу сорауны. Миңа калса сезгә әйтергә кирәк. Без теге медиклар түгел дип, ләкин сезгә витаминнар алу алдыннан табиблар белән киңәшләшергә кирәк дигән сүзне әйтергә кирәк дип әйтүемнән чыгам. Менә бу эшегезгә, бу бизнесыгызга ничек киреп киттегез? Бу эшемә мин Ничәнче елдан? 2018 елда килдем. Менә бит шаккатып утырам. Менә бит 18 ел. Әйе. 18 ел 1 июнендә килгән. Социаль челтәрләрдә күреп, үзем кирәк дип, менә үзем кирәк дип язылган кеше, шулай случайно киреп киткән кеше. Ярый. Рәхмәт, бик зур аңлашылды. Барысы да инде хәзер әзрәк кенә ишекләрне ачтык. Бит, синең белән күчәбез киләсе сорауга. 2019 елның 8 октябрендә кайсы шәһәрдә концерт куйдыгыз икән? Синең җавап вариантларың. Мамадыш, Алабуга, Буа яки Яшел Үзән. Нәрсә булды икән? Астагфирулла. Кая булдык икән без? Әйе, шул. Бәлки әле син уйлап утырганда, уйлаганда, безгә сөйләп җибәр кызыклы берәр хатирә. Ой, кызыклы хәлләр безнең бик күп булды инде. Безнең белән Илназ Миниханов алып баручы егет эшләде инде. Бу аның белән һәрбер көнен кәмит 50 нәрсәләр эшләп бетерәләр иде инде. Сез үзегез дә шундый кызык кешеләр, шаян кешеләр бит үзегез дә. Мәйдан төбендә чыккан шул кунак бит шуны карап утырганда, гомумән барыгыз да шаяртасыз, барыгыз да көлеп кенә яшисез шулай гына, әйтәм, буларга бик кызык икән әйтәм, дип карап утырдым. Гомумән сез рәхәт кешеләр. Без шулай итмәсәң, гастроль бит рәхәт әйбер түгел, йөрергә, юлдан юлга йөрергә кирәк, гаиләдән аерым. Шулай кызык итеп, мәзәк итеп яшәмәсәң, ул бик авыр булыр. Әмма бу кызык белән ул шунда җиңел генә үтә дә китә. Һәр 10 көн сайын чыгып барасың бит инде концертларга. Менә шулай. Берсендә Илназ Миниханов, безнең бар иде бер биюче егетебез. Шул биюче егетне гел шаярта торганнары инде. Төрле кызык хәлләргә калдырып. Гомумән Илназ Миниханов ул биюче егеткә түгел, музыкантларга да әллә нинди нәрсәләр эшләп бетерә торган иде. Бу биюче егетне төнлә йоклаганда без инде бер фатир арендовать иттек инде. Һәм бу егет йоклап киткәч, моның кроваты белән күтәреп
Вообще коридорга чыгарып куйгандар. Менә шундай теге жесткий болды. Чыгарып куйганнар, теге ите белән әле кулларында бәйләп куйганнар. Хәтта шунда сизмәгән оруш булгандыр инде. Ите белән уяна теге бүтән җир бәйләнелгән мин кая табыл. Инде дип гүзү түгә торганнар. Шул Илназ инде берсендә музыкант егетебезгә Булатның ул Курайда да уни Курайына бурыш сөрткән. Ужас! Бурыш. Шуны теге Бу чыгыш алдыннан. Бу нәкъ чыкканда сәхнәгә чыгар алдыннан. Бу битен әзерләп куялар музыкантлар сәхнә артында. Чыгар алдыннан бу монда бурыш куйган Курайның башына. Менә сиңа. Күзләрем утлар чыкты кичкән чыгына бетерәм мин дип торам ди. Менә шулай итеп, яисанда теге баяннар әзерләп куялар бит инде. Төрле баяннар. Тизне алышыктар алдыннан, менә ул теге алдыннан чыгар алдыннан белә бит инде. Анда язып куя. Мин Булат дип инде. Мин Булат дип исемнәрен язып, Илнада теге шаян сүзләр язып куярган. Менә шундый мәзәк эшләр эшләп йөри торганы шул Илназ. Шундый хәлләрдә була инде. Менә кызыклы гастрольләр вакыты. Инде сорауга килгәндә, кайсы шәһәрдә булдыгыз икән? 8 октябрь бу. Буа түгел микән? Алабыз җавапны. Алдык җавапны һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Яхшы. Түгел иде. Мамадышта булганбыз. Әйе. Ярый, Аллага шөкер, рәхәтләнеп күчәбез дөреслеккә гамәлгә киттек. Нәрсә сөйлибез? Дөреслекме, гамәлме? Гамәл булсын инде. Гамәл булсын. Әйдәле синең бизнесыңнан ерак китмәйек. Әймән без сиңа хәзер бер мотор нәрсә бирәбез. Һәм сиңа әлеге предметны безгә сатырга кирәк булачак. Менә шундый мотор бер кружка бар. Шаян дип язылган. Монда әймән безнең бу үзебезнең кружкабыз туслар, шинаягыбыз. Әлеге кружканы сиңа рекламалаштырырга кирәк булачак һәм миңа аны сатырга кирәк булачак. Мин алырмынмы, юкмы? Һәм дуслар, сез шулай ук комментарийлар языгыз. Сез әлеге кружканы сатып алыр идегезме, әллә юкмы? Кружка сатырга кушасы инде. Әйе. Ойгыл менә син миннән сорадың, кәефең яхшы дип әйме? Кәефем яхшылыгын сөйлиме сиңа нәрсә? Беләсеңме, мин кәефем яхшы була, иртәне дөрес итеп башласам. Иртә белән ничек уянам, әйбет нәрсә ашауыма бәйле, шулай ук инде нәрсә эчүемә бәйле, хәтта нинди савыттан ашауыма да нык бәйле. Беләсеңме, шуны хәзер соңгы арада яңа өйгә күчкәч посудаларга күзем бик нык төшә. Төрле фасондагы посудалар аласы килә, ресторанный формадагысында аласы килә, тегесендә кызыграк булсын өчен инде. Әлбәттә. Шуңа күрә, менә мин бүген иртә белән фарфор кружкадан шәй эчтем. Беләсеңме? Ул теге простой ак кына түгел, үзе уже шаян дип язылган. Иртәдән шаян булсын өчен кәефем. Фарфор кружкам кызыл төстә. Ут бирә торган, бу миңа энергия бирә беләсең килсә. Исеме дә, эше дә, һәм аның формасы да шулкадәр җайлы, уңайлы. Эштен куйдың, икенче чашка уже шәсе түгел. Беренчедән тамагың туя дип әйтимме соң инде. Менә шушындый шаян дигән кружкадан мин эчәм. Шуңа күрә минем настроением бик яхшы бүген. Беләсеңме? Шәп. Мен калса бу шуннан кадәр әйбәт реклама булды. Бу белә мин сиңа турыдан сатмадым, мин сиңа Әйе, кенә кырдан китте, дөрестеп. Шулай тарих белән булгачнан ул шулай бик әйбәт мен калса. Рәхмәт үзер. Рәхәтләнеп сатты миңа. Ничә сум? Бәясе, беләсеңме, мин дә сиңа якын кеше буларак, Әйе. Сиңа гына үз бәясенә генә бирәм. Рәхмәт үзер. 1000 сум. 1000 сум. Үз бәясе генә, әйме? Башка кешеләргә ничә сум була? Башка кешеләргә 1500 тора. 1500 тора. Менә бит. Рәхәт шаянда эшләгәченнән рәхәтләнеп, мин әле ташламада алдым. Менә. Рәхәтләнеп саттың син миңа бу кружканы. Рәхмәт бик зур, мин сатып алам. Сиңа акчаны нарсын җибәрәм, ниме? Рәхмәт бик зур. Без сиңа бер фотосурәт күрсәтәчәкбез. Әлеге фотосурәттә шарлар бар. Шу шарларның төсе нинди икән?
Оң яктан дип әйтик. Күлмәкне әйтергә ярамыймы? Ансы бик җиңел булыр иде. Күлмәге кызыл төстә иде. Әйе, менә Апа. шар ничә икән. Аның бу яктагысы ак төстә, әйе. Әйе. Бу ягын инде төстә икән. Сары булсын. Сары булсын. Алдык җавабны һәм дөрес җавабны күрсәтәбез. Юк шул, зәңгәр төстә иде. Ак һәм зәңгәр төстә, рәсми костюмың төсендә иде. Менә. Ярый, рәхәтләнеп күчәбез. Дөреслеккә гамәлгә киттек. Күчтек без соңгы тапкыр әйме. Дөреслеккә гамәлгә һәм нәрсә сөйләбез, дөреслекме гамәлме? Дөреслекме булсын. Мин сиңа хәзер сораулар бирәчәкмен һәм шул сорауларга сиңа ихлас күңеленнән җавап бирергә кирәк булачак. Бу уен шикеллерәк булыр. Әйме, барлык безнең кунакларыбызга мин әлеге сорауларны бирергә тырышам. Киттек, беренче сорау. Беренче балачак крашың кем иде? Яратып йөргән. Яратып йөргән җырчы. Әйе. Зәйнәп апа Фәрхетдинованы. Зәйнәп апа Фәрхетдинова. Яратайдым. Ярый. Нинди сәер ысул белән акча эшләгәнең бар? Сәйер һәм дөрес түгел, бәлки дөрес тә булгандыр инде ул вакыт өчен. Хәзер менә минем өчен ненормаль әйбер инде ул. Әйе. Элек менә заказлар килә иде бит инде. Үзеңнең уже заказың бар. Башка кешегә заказны бирә торган 1000 сум акча бирәләр инде шуңа. Мин аны элек алай дигән, яши башлаганда ул нормаль булгандыр бәлки. Зур да акча түгел, но символический инде. Әйе. Ну хәзер мин аны ненормаль дип саныйм. Әйе. Чөнки беренче миңа кирәк түгел ул әйбер, икенчедән кешенең хезмәте үзенә булсын. Менә кешегә мин бирәм заказлар әле дә. Но мин аннан бер дә инде алмыйм, чөнки кеше үзе эшләсен, заслужить итсен, оправдать итсен. Үзенә булсын. Үзенә булсын. Мин Ярый. миңа икенче җирдән бирә Аллаһ Тәгалә. Әлбәттә. Иң соңгы тапкыр кемне һәм ничек ялганладың? Мин ялган әйбереннән нык куркам. Но кайбер вакытта балаларны ялганларга туры килә. Мәсәлән, кайдыр китәсе булса, безнең Зифаны алдап, кызым, хәзер кайтам яме, сиңа бәми алып кайтам яме дип шулай инде. Андый зур крупный ялганнар юк. Менә теге үзебезнең өйдән чыгып китер өчен генә шундый ялганнар булса гына. Булай юк. Ярар. Кайсы эш әйберне, гамәлне син һаман эшлисең, гел эшлисең? Көн сайын эшлисең? Мин көн сайын әнигә шалтыратам. Көн сайын нельзя граммга керәм. Һәм көн сайын нәрсә эшлим инде, көн сайын гадәттәгечә ашарга пешерәм барысына да. Әлбәттә. Ярый, яшүсмер чагыңда эшләгән иң радикаль әйбер ул? Нәрсә булды микән инде? Бала чакта без кызлар сугыша торган идек. Күрше кызы белән нәрсә бүлешкәнбездер инде, әзрәк ярыш булгандыр инде. Бәлки. Күрше кызы белән сугышканымны хәтерлим. Шунда оят миңа ул гамәлем өчен хәзер. Менә Алсу Фазлыева сугышкан дип хәзер чыгачак мәкаләләр име? Йокыга китә алмасаң, син ни эшлисең? Менә андый вакытлар күп була. Чөнки без иҗат кешеләр белән соң кайтабыз, илһам белән кайтабыз. Кеше 49-нчы төшен күргән вакытта без әле йокларга китә алмыйча ятабыз. Йокыга китә алмаган вакытта безнең витамин сына бар, шуны эчеп куям да, әйдә сразу йоклап китәм. Ярый. Нинди сәер нәрсәдән куркасың? Сәер нәрсәдән менә мин куркам тор аралыкта калырга. Кемгәдер ул нормаль хәл. Яисә мин менә парашютлардан сикерәләр бит инде, мин андый берләрдән куркам. Мәсәлән, ялга баргач та менәләр бит әле шалар махсус инде. Әйе, аңладым, параплан дип. Әйе, шалар менә мин андый берләрдән чыктыр куркам, биклектән суга төшәргә куркам. Күптән түгел генә без нидә булдык, Маврикиядә инде. Әйе. Акулалар янына төштек. Клеткаларда име. Мин анда төштем, бөтен кеше шундый восторге инде, шат бөтенесе дә. Мин име просто Алсу трусишка дип әйтмәсеннәр җиңнә төште. Куркыныч булса да, менә шундый итеп эшләгәннәр, теге ял төренә керә иде. Менә бачасында иоска таба барасың инде. Часында менә беренче кеше монда клетка аша карый судан инде акуланы, икенче кеше, өченче кеше мәйтә бөтенегез төшеп битегез әле. Мин ахырда мин төшәм. Вдруг менәсе булса, мине якынрак басыйм әле инде. Анда инде акулаларны караган вакытта мин, наверное, акул турында күбрәк уйламаган
ойлаганмындыр, үзем турында ойлаганмындыр. Чөнки теге аяк чыгып китә клеткадан кышыкта, әле гәүдәне бит теге туры итеп тотырга кирәк анда, бит авыр койган шәп аласында. Анда дөрес басып тотыра кирәк. Дөрес эшләсәң бер нәрсә дә булмый иде. Азат әйтә, су астыннан кара, кулына су астыннан кара. Юк, мәйтәм, я су астыннан кара. Аны су астында күрнәң дә юк, юк, мәйтәм, су астыннан кара. Кеше мине куркак икән бу су дип әйтмәсен өчен генә төштем билләхи. Абба, йөрәгем бар икән, карале, мин төшә алмас димәйтәрем. Үзегез карагыз, үзегезгә булсын акулаларыгыз дип әйтәрдем. Сорауларым бетте, без тапшыруыбызның ахырына килеп җиттек. Әйме, минем сиңа бер кичкенә генә матур гына бүләгем бар. Менә шундый кәнәфи, без синең белән кәнәфиләргә утырып әңгәмәләр алып бардык. Менә әлеге кәнәфигә карап, безнең тапшыруыбызны исеңә алырсың. Беләсең, безнең эш бүлмәсе бар инде, әйбәт. Һәм без анда шундый бер стена ясадык, үзебезнең достиженияларыбызны куя торган җирдә. Һәм кайда бардык, кайсы илләргә бардык, инде кайбер нинди теге значимый урыннарга бардык, шунда алып кайткан әйберләр куябыз. Менә моны мин инде сезнең тапшыруга килдек дип, истәлекле итеп куячакмын. Рәхмәт, бигез зур хатирә булып калсын. Рәхмәт, приятно. Дуслар, сез безнең Шаян ТВ каналының социаль челтәрләренә язылырга онытмагыз, безгә комментарийлар языгыз һәм инде әлбәттә лайклар куегыз. Без барысын карап барабыз. Ә безгә бүген шәп кеше, рәхәт кеше Алсу Фазлыева килде һәм китте. Сау булыгыз.